Бүгінгі матур көз көне безнең өчен аеруча кадерле һәм якын. Чөнки нәкъ 5 ноябрь көнне 55 ел элек Мулловка авылында якты дөньяга сөекле тормыш иптәшем, газизәнкәебез, яраткан әбекәебез Валиева Кадрия Азгат кызы зарыгып аваз салган. Дип башлана Самара шәһәреннән килгән матур котлау сәламе. Үзләренең күңел түрләрендә булган җылы теләкләрен сезгә, Кадрия ханым, яраткан тормыш иптәшегез Кәрим абый, улыгыз Илнур, киленегез Әлфия, оныгыгыз Али һәм Аиша, улыгыз Илдар, киленегез Сабина, оныгыгыз Амир җиткерергә ашыгалар. 34 ел элек җир шарының иң бәхетле кешесе булып, яраткан тормыш иптәшем, газиз хатынымны гомерлеккә үз итә алу бәхетенә ирештем. Шул дәвердә тормышның төрле ягында туры килде күрергә. Тик минем хатыным ул аңлатып бетермәслек көчле рухиясе. Ул гел әйтә торган иде: "Кадерлем, барысын да булдырабыз, ашыкма. Көнгә мәсьәләләрне шишергә кирәк" дип. Шулай шишә, икәү бергә гүзәл чакларыбызга керәбез. Оныклар шөкер үсеп килә, балалар күңел шатландырып матур яшиләр. Рәхмәт, кадерлем, барысы өчен дә. Киләчәктә дә Раббым бер тигез гомер кичереп мәхәббәттә яшәргә язсын. Мин сине бик яратам, сөеклем, җаным, тормыш иптәшем. Янәшәдә сине тойы җитә, аңлар өчен олы бәхетне. Минем күңел канат кагып яши, синең белән мин бик бәхетле. Худайдан бирелгән түгәрәк бәхетем, гаилә чагым, селкенмәс тәхетем. Тәкъдирдән язылган син миңа, мин сиңа, параккыш көнләшер бәхетле язмыштан. Кайрылса канатым, айрылсам ярымнан, үләрмен саргаеп мин сары сагыштан. Гомерем юлында бул миңа терәк, бәхетле булырга бары син кирәк. Мин яратам сине, син мине, бәхет өчен тагын ни кирәк? Уйлама әле картаям дип, шат, көләш бул, сүнмә, сүрелмә. Кадер-хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарың булсын гел түрдә. Әнкәй безнең өчен уңган хатын-кыз, тырышлы үрнәге булып тора. Әле дә аның киңәш фатихалары белән гомер итәбез. Кадерлебез, безнең өчен бүген дә ныклы таяныч. Шиксез рәхмәтле без аңа, диләр балаларыгыз сезнең турында, хөрмәтле Кадрия апа. Әнкәйнең никадәр позитив, актив икәнен бар да белә. Шуңа күрәдер аның янәшәсендә иң әйбәт кешеләр генә җыела. Дусларының саны иксез, шиксез. Без сиңа, сөеклебез, киленнәрең исеменнән дә улларыңны чын ир-егетләр итеп тәрбияли алганыңа рәхмәт укыйбыз. Безнең белән дә син кайнана килен белән аралашкандай түгел, бала һәм әни булып яшәп киләсең. Төпле киңәшләрең, кирәккәндә җылы сүзеңне дә кызганмыйсың. Барысы өчен дә мең рәхмәт сиңа, сөеклебез. Газиз әнкәй, нинди рәхмәт укыйк, нинди җылы сүзләр сайлыйбыз. Синең изге мәхәббәтең белән яшибез без, сынмый, сыгылмый. Син булганга күрә генә, әнкәй, бу дөньяда бары нур гына. Нур сүнмәсен, һич тә сүрелмәсен. Озак яшә, исән бул гына. Син булганда безнең тормыш матур. Син бит әле безгә бик кирәк. Туар таңнар әле шиксез булсын, шатлыгы да булсын күбрәк. Кадерле Кадрия Азгатовна, туган көнегез белән сезне, һәр көнегез балаларыгызның мәхәббәте һәм хөрмәте белән тулсын. Һәр чакта да бүгенгедәй кадерле, сөекле, матур булып калыгыз. Инде хәзерге җыр бәйрәмегезне тагын да ямьләндерсен иде. Аны сезгә бала оныкларыгыз бүләк итәләр. Yaşam rəxət məndə yaşan keysin
Шүрә